жырларым, сіз шытып йөрәгемдә, ил кырында шәшәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Муса Җәлил. Исеме кешелек тарихына алтын хәрефләр белән уелган каһарман шагыйрь Муса Җәлил турындагы мәгълүматлар һаман тулылана бара. Башкортстан дәүләт университеты профессоры, философия һәм социология факультеты деканы Гафур Губәй улы Салихов та Муса Җәлил белән бергә әсирлектә булган әтисе Губайдулла Салиховның гаҗәеп мирасы саклана. Бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан төшерелгән сәхифәбез шушы хакта. Ырымбур өлкәсендә туып, заманына күрә белем алып, Фин сугышын кичкән Губайдулла Салихов 1941 елда Бөек Ватан сугышына китә. Взвод командиры була. 1942 елда аларның часте Воронеж фронтына җибәрелә. 238 батальонның 60 ротасының взвод командиры фронтның алгы сызыгында сугыша һәм фашист камавында калып әсирлеккә төшә. Яугирнең әсирлек газаплары хакындагы язмаларын соңрак 2007 елның көзендә Салиховлар гаиләсенең иске өен ситкәндә табыла. Авылдагы атайымдын әсәйнең йортын хаткас 2007 елларда шул иске өйдә булган вакытта безнең туганнар килеп өйнең кыегында, кыек астында бер яшерелгән түпкәрәк тыгылып яшерелгән бер күнлеккә катык күндән турыш иткән портфель тапканнар. Аның ичендә ниндәйдер кагызлар, ошо язмалар булганнар. Ул безнең туганнар караганнар да ниндәйдер иске язма дип шунда калдырганнар. Шуннан ул документларды, язмаларды безнең школа укытучысына Азатка бергәннәр Буранбаев. Миңа һуңнан шалтыратып әйттеләр дә инде, әтиеңдең кагызлары, документлары табылды, язган автобиографиялары, ничек хушта булган, язылган дип мин кайтып алдым. Кайтып алып укып карасак, күп немеләрдә ул язган, моны ничек үткән, хушта булган, күп немеләрне без белмәгән дә бар арасында ничек булган. Шундай искитерлек хатирәләр. Губайдулла Салихов 1942 елның июлендә Воронеж янындагы каты сугышта хәбәрсез югалды дигән хәбәр авылга 1943 елда гына килә. Һәм бу шомлы язуны сыйдырган кәгазь һаман да саклана. Документлар арасында Губайдулла Салиховның хәрби билеты, аның үз кулы белән язылган автобиографиясы, сугыш юлы, әдәм башына сыйдыра алмаслык әсирлек газаплары һәм аннан соңгы эзәрлекләүләр тасвирлана. Әлбәттә, яугир бу хакта исән чагында сөйләмәүне хуп күрә. Сакралар инде ул безнең Апулат авылындалар, Саваттар авылындалар, Урсавы, Чебетарёва дигән, анда без ул класты бетерәйник. Шунда ла сакырганнары бар. Ул барган вакытларда кайбердә бара алмай, барган вакытларында ул утыра иде, һөйләмәй тора иде. Потому что һөйләй башлаһа, ул кыен иде. Губайдулла Салихов Украинадагы Житомир лагерында була. Аннары Польшадагы Сетлице шәһәрендәге лагерга эләгә. Монда яугир Муса Җәлил белән таныша. Ул шагыйрьнең 6 шигырен күчереп ала. Дустым хисе, дустыма, сөйгән дустым, озатып калучы, туган ил сулары һәм картлык. Казан галимнәре әйтүенчә, бу шигырьләр әле бер кайда да басылмаган. Губайдулла Салихов язмаларында Муса Җәлилне ничек салкында җәфалаулары, икенче көнне 2 кулына да 2шәр кирпич тотып, хәлдән тойганчы аяк өстен басып торулары, ә соңыннан аның Сетлицедагы лагерда башка күренмәү турында мәгълүмат бар. Муса Җәлил шигырьләре шул блокнот, ул безнең яшерелгән түгел, ул безнең китаплар арасында, документлар арасында ятты, без бәләкәйдән шуны укып үскәнебез бар. Беренче класстан, икенче әтием миңа, менә бу Муса Җәлил шигырьләре, менә без аның белән бергә булдык дип һөйләйне. Без аны латин телендә укырга итләнеп утыра торгайны. Ул Муса Җәлил шигырьләрен без күреп, яныбызда тотып, кул белән тотып үстек. Ул безнең гаиләлә яшерелгән түгел инде. Менә бүтәннәре автобиография, ничек
шикелендә булганнары гына яшердигән инде. Шулай. Шуның өчен ул Муса Җәлил шигырьләрен ул беркемгә дә бирмәне, беркайда да язманы, өндәшмәде, даже ул кешеләргә дә әйтмәне, хатта что Муса Җәлил белән бергә булдым дип. Язмаларда Гобайдулла Салиховның бер лагердан икенчесенә күчерелүе, тоткыннар тормышы турында укырга була. Сугыштан соң ул туган якларына әйләнеп кайта. Калган гомере үзенең ватанына тугры кеше икән исбатлап фидакар хезмәттә үтә. Гомере буе колхозда хисапчы булып эшли. Менә дигән 5 бала тәрбияләп үстерә. Аның хакында тик якты истәлекләр генә саклана. Мин тугас ул төннәрдә мин илаһам торып мине карап үтергән ул. Мин туганда ага 45 яшь булган, әсәймә 41 яшь. Вот. Ишнәһен бер аның белән мин беләмен, аның белән йоклап, гелдә төндә йоклап, көндә эшкә барып, атлар белән, арба белән гел йөри торган. Даже ул Саваттарда эшләгән вакытта бухгалтер булып, мине алып барайны, где-то шул 1-5 яшь тирәһе булгандыр. Мине апарала иртәнсәк, шунда йөриймен мин кабинетта уйнап, ул язышып утырайын документлар, весь колхозның документлары белән. Шан архам мишка пальтомы нимә тулны түшәдә, мин шунда ятып йоклайм. Шан кистеңне бергә кайта торгайнык. Ну, шул беренче тапкыр булганы бар инде. Шан ул йөргән вакытта весь сөйләйне тормышын, бик акыллы кеше, тарихты, классикаларды, урыс классикаһын, ул татар-башкорт классикаларын сөйләйне, ул Габдулла Тукайны сөйләйне, идән Давыт Юлты сөйләйне, шуннан Хади Такташтың шигырьләрен ул яттан беләйне күпләр. Бөек җиңүгә 70 ел тулган көннәрдә татарның бөек шагыйре Муса Җәлилнең тормыш һәм иҗат биографиясе янә тулылануга Орынбур, Башкортстан кешеләре үз өлешләрен кертә. Герой шагыйрьнең үлмәс рухы әнә шулай киләчәккә юл яра.